Дәвам итәбез. Бүген 1 май көнне үзенең матур туган көнен Яңа Терешка авылында гомер кичерүче гүзәл бала, матур кыз Лиана Рамиль кызы Юсупова каршылый. Аны туган көне белән ихластан әтисе Рамиль, әнисе Раилә, абысы Раил, әбисе Рәйсә Юнусовна, тормыш иптәше Ринат Зарифович һәм әбисе Лилия Сабировна котлыйлар. Күз салыгыз әле Лианабызга. Күрәсезме нинди матур елмая ул? Әйе, нәкъ менә көтеп алынган язгы кояш сыман ул безнең тормышыбызда 9 ел элек килеп керде. Аны кулыма алган минуттан ук бөтен җиһан елмая башлады сыман ди әбисе. Балакаебыз бик акыллы, бар затны да белергә, аңларга омтылып тора. Матур итеп җырларга, биергә, рәсем ясарга ярата. Әти-әнисе без туганнарының күңелен күрә белеп, бик йомшак күңелле булып үсә. Аңа бары 9 яшь кенә булса да, ул үз яшенә карата бик җаваплы, җитди караш белән бу дөньяга карый. Хәленнән килгәнчә ярдәм итәргә тырыша. Балакаебыз, алдада синең бар казанышларыңа куанып яшәргә Ходай насыйп кылсын. Бәхетең сине олытау булып көтсен. Кара көнләше күзләре тимәсен. Син үскәндә һәр мизгелне күреп каласым килә. Үзе дә мине яратып әнә шатланып көлә. Әтиең дә, әниең дә ярата сине балам. Мин бит сиңа иң матур теләкләр теләп калам. Бүген нәни Лианамның 9нчы бәйрәме. Бүләк итәм кызчыгыма матур шигырь бәйләме. Зур теләгем сәламәтлек, саулыкка туеп яшә. Әтиең дә, әниең дә булсын һәр чак янәшә. Матур бул дип кабатламыйм, бәхетең була күрсен. Синең янда һәр вакытта яхшы кешеләр йөрсен. Михрибанлы, шәфкатьле бул, шат булсын күңелләрең. Кайгы-хәсрәтләр күрмичә узса иде гомерләрең. Әтиеңнең, әниеңнең горурлыгы бул кызым. Син минең нәни кызчыгым, яратканым, йолдызым. Әбиең һәм туганнарың сиңа изге теләктә, балдан да татлырак булып урнаштың син йөрәккә. Лианочка, без дә якыннарың юллаган бар теләкләргә кушылып, туган көнең белән котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз.